Рөстәмнең күкрәгеннән иңгрәп, ыңгырашыу авазы чыкты. Үзе дә сизмәстән ролен кысыбрак тотты. Утыргычына ята төште. Юк, булмый. Нәрсәдер эшләргә кирәк. Машинасын читкәрәк китереп туктатты. Шуышып кына кабинасыннан чыкты. Сөйрәлеп диярлек юл кырыена төшеп, ширемгә сызылып ятты. Аркасының авыртуына түзәр чамасы юк иде. Селкенмичә бер сәгать кенә ятмагандыр. Кузгала башлады исә, коточкыч авырту бөтен гәүдәсенә тарала. Ул гына да түгел, бераздан аяк-куллары уйый башлаган кебек булды. Ярый әле телефона үзе белән генә. Рөстәмнән арттарак калган Шамилне ул эзләп тапты. Эшләр шәп түгел бит әле, малай. Шушында яткан килеш кенә үләрмен, ахры. Шамил дә үзенең фурысы белән аның кебек Мәскәүдән товар ташый. Тик юлга ялгызы чыкканы юк. Кулдые бар. Рөстәмнең керемен бүтәннәр белән бүлешәсе килми. Аңа акча күп кирәк. Өстендә ипотека утырып тора. Өстәвенә соңгы вакытларда хатыны да көйсезләнә башлады. Туйдым инде акча санап йөреп. Кайчан без кеше төсле яши башларбыз икән ди. Кайсы кеше турында әйтә торгандыр? Юкса Рөстәм алтын балык кебек аның бар теләген үтәп тора. Бик яратып өйләнде шул ул аңа. Хатынның үзенең 10 елга 10 көндә эшләп караганы юк. Үзе елына әллә ничә тапкыр ял итәргә чыгып китәргә дә, ни теләсә шуны алып кергә дә шитсенми. 5 яшьлек кызларын да чәчәк кебек киендереп йөртә. Рөстәм хатынының нәрсәдән канәгать булмавын аңлап җиткерә алмый. Дөрес, анысы кайтуына гөлт итеп табынын әзерләп тора, назлы сүзләрен кызганмый. Андый бәйрәм көннәре атнага бер була. Рөстәмнең калган вакыты юлда уза. Юл читендә долдап йөк машинасы килеп туктаганы ишетелде. Рөстәм ыңгырашып кына башын күтәрде. Шамилләр килеп җиткән. Әнә икәүләшеп аның янына төшеп киләләр. Минем соңгы тукталыш шушы, ахры егетләр. Ярар, лирикага бирелмик. Әйдә, тотын икәш абыеңның аякларыннан. Шамил юатып нитеп маташмый ул, кайчак тупасрак та әйтеп куя. Аның каравы иптәшен авыр хәлдә калдырмый да инде. Машинаны да бик яхшы белә, шофер булып туган мөгаен. Рөстәм генә гомерен руль артында үткәрергә хыялланмаган иде. Югары белем алып чыкты, педагог булырга тиешле кеше иде. Укытучы зарплатасы белән яшәп була димени гаиләле кешегә. Шуңа менә Шамил атына утырган иде. 10 елга китте инде, шуннан төшкәне юк. Юкса тормышны бүтәнчәрәк дә корырга була иде. Луиза теләмәде. Бу заманда кем кайнана белән яши инде, дип көйсезләнде. Рөстәм әнисе фатирыннан үз өлешен бүлеп алды да 4 бүлмәлегә ипотекага кирделәр. Әнисенең ризалыгын да сорап тормадылар бугай. Улы өйләнгәндә сүз әйтмәсә дә, фатирлар белән алыш-биреш итеп бетергәч, Әлфинур да дәшми калды. Фатирыңны үз исемеңә дип эшләгәнсеңдер шәт. Килен бит бик җилбәзәк бит ул, торып китәрсез микән? Бик хәтере калды ул чакта егетнең әнисенә. Шундый сүзләр белән озаталар димени инде тормыш юлына. Торып китмичә, Луиза дип уяна, Луиза дип йоклап китә бит ул. Аннан башка ничек яшәмәк кирәк? Әлфинур улының дальнобойщик булып китүендә ошатмады. Машина руле борып кирергә дип укыттым мин сине дип сукранды. Өстеңдә ипотекаң утырып торганда, инде ул фурын кредитын ничек түләп бетергә уйлыйсыңдыр? Рөстәм әнисенә җавап кайтарып тормый, үзенчә йөри бирә. Аңлыймын ул хәзерге дөньяны. Без дә эшләдек, таптык, булдырдык, өстенә бурыч җыймадык, дип тапкырлый. Бүген бөтен дөнья шул кредит белән яши бит инде. Үзеңне алып кайтып утыртам, товарыңны урнаштырам, калганын үзең кара, диде Шамил каты итеп. Бер бүген генә түгел бит инде ыңгыраша башлауыңа. Уен түгел, яхшылап даваланмыйча чыгып китмә бүтән. Ул әйткәнен эшләде. Калганы дөрестән дә Рөстәмнең үзенә калды. Дөресрәге әнисенә.
Луиза гадәтенчә Рөстәм кайтышка бөтен шартын китереп өстәлен әзерләгән, ваннасына хуш исле үләннәр салып су җылытып куйган иде. Куллары шифалы аның, иренең башыннан аякларына кадәр массаж ясап, киләсе рейсенә өр-яңа кеше итеп чыгарып җибәрә ул аны. Бу юлы икенче төрлерәк килеп чыкты. Рөстәмнең бер нәрсәдә гаме булмады. Көч хәл белән караватына ауды да, авыртуга түзәлмичә төнне буе ыңгырашып чыкты. Луиза тегесен эшлиме, болай итимме дип шәбәләнде дә, бер нәрсәнең дә файдасы күренмәгәч, телефонына барып ябышты. Ашыгыч ярдәм чакыртмый булмый инде болай булгач. Шифаханәгә хәлен белешергә 2 генә тапкыр килде хатыны. Икесендә дә озаклап табиблар белән сөйләшеп чыкты. Рөстәм янына кереп утырганда йөзе бик сүрән иде. Артыгын сөйләшмәде. Чыгып киткәндә өстенә озак итеп карап торды. Аннары туры кайнанасы янына китте. Әлфинур бар нәрсәдән дә хәбәрдар иде. Шулай да килене килеп кергәч, йөрәгеннән нәрсәдер өзелеп төшкәндәй тойды. Тик мегә генә йөрмәс бу. Луиза шитләтеп маташмады, турысын әйтеп сөйләште. Арка мие зарарланганын беләсез инде. Табиблар берни дә вәгъдә итмәй. Вакыт күрсәтер диләр. Ә ул вакытның күпмегә сузылачагын кем белә? Әлфинурның аш, йокысы йокы түгел. Рөстәме янына беренче көнне үк барып утырып кайтса да, киленнең эшен пошырып йөрмим дип, икенче көнне улы белән телефоннан гына аралашты. Эше тулы ут иде. Бу юлы Луизаның ни әйтергә теләгәнен аңлап җиткерә алмады. Нинди вакыт? Луиза урыннан сикереп үк торды. Гомергә креслога калырга мөмкин ул, беләсегез килсә. Әлфинурның кулы аяклары уйый башлагандай булды. Шу, әллә ниләр әйтеп башына бутама зинһар. Луизаның күзләренә яшь бәреп чыкты. Әллә ни түгел. Яши генә башладым бит әле мин. Шәшәк кебек гомеремне инвалид карап уздырырганмы хәзер? Эш менә нәрсәдә икән? Рөстәмне түгел, үзен җәлләп җәфалануы икән бит моның. Әлфинур авызын бер ачты, бер япты. Аңына килгәндә Луиза әллә кайчан чыгып очкан иде инде. Шуннан соң ул бер кайчанда аның күзенә чалынмады. Төне буе йокы күрмичә бәргәләнеп чыкты Әлфинур. Күзләреннән яшь кипмәде. Иртәгәсен тегесен алып, монысын салып, улы янына кузгалды. Палатасына берни булмаганда елмаеп килеп керде. Тормыш өйрәтте, үзеңне ничек кулга алу җаен белә ул. Рөстәмнең йөзендә исә гаҗизлек, газаплану, аптырау иде. Ничек булып чыгасың инде бу, әни? Бер сорауга әллә ничә төрле җавап көтә аннан Рөстәм. Терелә алмам микәнни? Луизаның мине ташлавымы бу? Ипотеканы нишләтермен? Кызымны ничек үстереп бетерермен? Әлфинур җайлап кына улының иңнәреннән кочты. Әлегә син бер нәрсә турында гына уйла. Ничек тә булса аякка басырга. Калганын бергәләп хәл итербез. Аякка басу дигәндә, улым, бөтенесе дә синең үзеңнән тора. Үзе сөйләгәнгә үзе дә ышанмый иде ул көннәрдә Әлфинур. Улын яман уйлардан сакларга тырышуы гына иде. Ул аякка басу юлында ниләр кичерергә туры киләчәген алдан күргән булса да, үзе дә сыгылып төшәр иде, мөгаен. Бер көнне улы әйткән кирәк-яракларны алырга дип Рөстәмнәрнең өенә китте. Подъезд төбендә 3-4 карчык дөнья хәлләре турында гәпләшеп утыра иде. Әлфинурны күргәч, шып итеп туктап калдылар. Күзләрен шакмакландырып аңа төбәлделәр. Берсе түзмәде. Эй, Рөстәмнең әнисе битсен, иеме? Әлфинур баш кагып кына җавап бирде. Гаеп үзендә, малайыңның, андый хатынның ялгызын гына калдырга ярый димени? Көн сайын мужиклар ташы бит ул өенә. Кызын үз әнисенә илтеп куя да... Әлфинурның эше жу итте. Башына кайнар су куйгандай булды. Шушында чыгып кеше тикшереп утырмасалар, караган сериалларыгыз турында сөйләшегез әнә. Ул җилфердәп өйгә кереп китте. Чыкканда да карчыклар ягына борылып карамады. Бу хакта улына да ләм-мим сүз әйтмәде. Аның да йөрәген бозып тормасын әле. 5 ел кеше тормышында бик аз вакыт юкса. Тик менә бетмәс-төкәнмәс газаплар белән узгач, ул елларның иге-чиге күренмәс кебек булды. Өметләрнең шартлап üzülгән мизгелләре дә, Рөстәмнең тормыштан тәмам күңеле сунган чаклары да,
Авыртуга түзалмыйча төннәр буе сыкранып чыгулары да, операция арты операция үткәрүләре дә берсе дә калмады. Дусларына рәхмәт, алар ташламады. Булай да булышып тордылар, акчалата да ярдәм иттеләр. Кайларга гына йөртмәде улын Әлфинур, кемнәргә генә күрсәтмәде. Табиблар кушканның бөтенесендә эшләде. Рөстәмгә төшенкелеккә бирелергә ирек куймаса да, ялгызы гына калганда илереп елап та ала иде. Саугуының һәр мизгеленә бергәләп кондылар. Шул 5 ел дигәндә генә Рөстәм беренче адымнарын ясый башлады. Башка мәшәкатьләрне дә гел селкеткәләп торды Әлфинур. Шамил Рөстәмнең фурасын сатышты. Шуңа өстәп Әлфинур үз исеменә кредит алды да ипотеканы түләп бетерделәр. Фатирны бүлгәндә Луиза күзгә башка күренмәде. Адвокатлар аша гына эш йөртте. Шулай да Әлфинур бер нәрсәгә аңа бик рәхмәтле булды. Кайберәүләр кебек баланы атасыннан яшермәде. Телефоннан гына хәбәрләшеп алалар да сабыйны дәү әнисе янына кертеп җибәрә торган иде. Инде улы өчен күңеле тынычлангач кына тамам өшәнүен аңлады Әлфинур. Элеккеге ширләре кузгалды. Шулай да бик бәхетле иде ул бу көннәрдә. Шөкер, бар да артта калды. Ходай язганын бирер әле, яраклы эше дә табылыр, тиң яры да. Аш бүлмәсендә шулай уйланып кына утыра иде, зал ягында компьютерында казынып маташкан Рөстәмнең телефоны шалтырады. Әлфинур нидәндер шомланып колакларын тургызды. Юкса бүтән чакларда да улының телефоны ял иткәне юк. Әле берсе, әле икенчесе туктаусыз элемтәгә чыгып тора. Бунысы нишләптер сискәндерде. Әлфинур үзе дә сизмәстән ишеккә якынрак килде. Син каян килеп чыгарга булдың? Көтмәгәндә. Телефонның теге ягында озак сөйләнделәр. Рөстәм әйе, юк, белмим инде, кебек сүзләр генә кыстыргалап торды. Трубкасын куйгач бер ноктага текәлеп байтак утырды. Әнисе аның шул аптыраулы кыяфәтенә килеп керде. Луиза, нәрсә калган аңа? Синнән дә йөнлерәк кеше юк икән ул дөньяда ди. Кабаттан башлап карамакчы була. Әлфинур бер ни дә дәшмәде. Башын чайкап улына бер карап алды да бүлмәдән чыгып китте. Нәрсә дип әйтсен соң инде ул аңа? Бер киселгән икмәк кире ябышмый дисенме? Иң авыр чагында ташлап киткән кеше белән сөйләшеп тә торасың юк иде дип әйтергәме? Бер ни эшләр хәл юк. Улын аякка бастыру өчен бар булган көчен чыгарып бетерде инде ул. Калганы аннан тормый. Нәк шагыйрь әйткәнчә, мөхәббәткә рөхсәт сорамыйлар, мөхәббәтне гаеп итмиләр.